Язган матур көндә көмеш тамчы Әлетәдер кашкабызларны Шын күңелгә катлык ир егетләр Бәйрәм белән хатын кызларны 8 март бәйрәм бүген Кәеф яхшы синең минем Иртүк торып эшкә тотындым Җаным лаеклы ял синең 8 март бәйрәм бүген Кәеф яхшы синең минем Иртүк торып эшкә тотындым Җаным лаеклы ял синең Сабырлыкны сезгә Ходай биргән Гүзәллекне салган табигать Сез бит яшәү шатлык чыганагы Сездән шәфкать байлык һәм нигъмәт 8 март бәйрәм бүген Кәеф яхшы синең минем Иртүк торып эшкә тотындым Җаным лаеклы ял синең 8 март бәйрәм бүген Кәеф яхшы синең минем Иртүк торып эшкә тотындым Җаным лаеклы ял синең Сезне куллар тисә нур тарала Тәнне ризык исе иләрдә Безнең бәхет яшәү нуры булып Чәчәк ата яран гөлләрдә 8 март бәйрәм бүген Кәеф яхшы синең минем Иртүк торып эшкә тотындым Җаным лаеклы ял синең 8 март бәйрәм бүген Кәеф яхшы синең минем Иртүк торып эшкә тотындым Җаным лаеклы ял синең 8 март бәйрәм бүген Кәеф яхшы синең минем Иртүк торып эшкә тотындым Җаным лаеклы ял синең Җаным лаеклы ял синең